Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Тояну нуктасы тапшыруы біз бүгін онлайн мәдәният турында сөйләшәбез. Һәм безгә рекламадан соң яңа кунаклар да килеп кушылды. Барыгызга да хәерле кичләр. Гүзәл, синнән башлыйк, ниндирәк яңалыклар сездә һәм әлеге ситуацияны сезнең театрдан ничек кабул иттеләр? Ниндирәк яңа формат алдыгыз үзегезгә? Әлбәттә, инде кабул итү җиңел булмады, ләкин онлайн булайда эшләргә без күнегеп килә идек. Бу бер дәрәҗәдә, ниндидер дәрәҗәдә тагын да Инстаграмда, социаль челтәрләрдә активлашу кебек булып чыкты. Безнең төп нәрсә ул 3 спектакльнең онлайн күрсәтү. Бу инде күпмедер дәрәҗәдә хәзерге көндә барган репертуардан 3 спектакль. Хикмәт әкиятләре, Йомры баш һәм безнең иң милли әсәрләребезнең берсе ул Кәҗүл читек спектакле. Моны инде тамашачылар безнең сайтыбыздан сатып алып карарга мөмкиннәр. Шулай ук безнең мәсәлән бу атнаны Тукай атналыгы уңаеннан YouTube каналында бушлай спектакльләребез, ләкин конкрет вакытта. Мәсәлән, 21 апрельдә Печән базары һәм 23 апрельдә Әйтәле күбәләк сәгать 4-тә башлана спектакльләр төгәл вакытында кереп карарга кирәк. Шулай ук инде без Тылсым сәхифәсен ачып җибәрдек. Монда инде безнең актерларыбыз тулы канлы шундый әкиятләр укыйлар. Турыдан-туры эфирда түгел, инде сыйфатлы язмада эшләнелгән әкиятләр. Татар халык автор әкиятләре һәм дөнья халыклары әкиятләре. Менә бу ситуациядә сезнең югалтулар зур булдымы финанс яктан һәм менә ничегрәк аларны капларга җыенасыз? Әлбәттә, инде һәрбер театрның югалтулары кебек бездә дә югалтулар булды һәм менә бу инде Россия Федерациясының министерствосы фикеренчә әле менә җыелып алды. Вне бюджет дигән әйбер бар бит инде безнең спектакльләрдән кергән акча, менә шушы керемнәрдән күпме акча югалтуыбызны алар сорадылар. Һәм инде әгәр дә без инде бик өметләнәбез менә шушындый ярдәм булыр дип, ләкин әле ул төгәл менә ниндидер рәсми мәгълүмат юктыр әлегә. Рәсми хәл ителгән әйбер түгел әле ул. Рөстәм дә әлеге хәлләрдән соң инде әле кайчан бетәсен билгеле түгел, ләкин шулай да Гүзәл, ничек уйлыйсың, тамашачыны кайтару авыр булачак микән залларга? Әллә киресенчә алар сагынып, инде ашкынып килерләр микән безнең залларын тутырырга? Җиңел булмаячак дип уйлыйм, һәм инде бу турыда бик күп белгечләр дә әйтә, чөнки менә бу вакыт аралыгы ул без барыбыз да инде элеккеге булмаячакбыз. Күпмедер вакыт кирәк, ләкин менә узган атнаны Кирилл Крок белән мин турыдан-туры эфирны караган идем. Ул әйтә инде, гомумән көзгә кадәр әле без бер нәрсәгә дә өметләнә алмыйбыз дип әйтте, ләкин инде безнең өметләребез зуррак, без барыбыр да май-июнь эшләрбез дигән өметтә, чөнки ул барыбыр регионнарның җитәкчеләреннән дә тора.